Үзей районында 1 ноябрьдән көзге чакырылыш кампаниясе башланды. Гражданнарны хәрби хезмәткә чакыру 2022 елның 31 декабренә кадәр дәвам итәчәк. Хәзерге вакытта кайбер әти-әниләр улларының кайларда хезмәт итәчәге һәм махсус хәрби операциядә катнашмаулары турында борчыла. 1 ноябрьдән көзге чакырылыш башланды. Көзге чакырылыш 1 ноябрьдән 31 декабрьгә хәтле алып барылачак. Безнең районнан 1 җибәрелү 8 ноябрьдә булачак. Егетләребез, солдатларыбыз хезмәт итүче бу военный операциядә катнашмаячаклар, үзләре өчен дә, әти-әниләре өчен дә шунысын әйтеп китәсе килә. Көзге чакырылышта Үзей районыннан 60-тан артык егет хәрби хезмәткә алыначак. 1 төркемне армиягә озату ноябрь башыннан билгеләнгән. Армия яшенә җиткән егетләр инде медицина күзәтүләре узалар. 1 ел элек хезмәткә алынганнар сорокларын тутырып туган якларына җибәреләчәк. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Үзей хәбәрләре.